Безнең Мамай рәхәт тора, сафа сөрә, җитезләнә, уйный, һаман йөгерә, өрә. Карый миңа мәхәббәтле күзе белән, гүя уйныйк дигән була, гүя көлә. Кайвакыт ул ята тәмле ашап туеп, алаяклары өстенә башын куеп. Аны шунда чебен халкы тынычсызлый, ялкау Мамай, ул аларны тормый куып. Чебеннәрне астан гына карап ята, ярты йомык күзен генә ялтырата. Бер вакыт ул колак артын торып кашый, чебен халкы шунда тиз-тиз кача башлый.